Вакыт җиткәч китә кыз бала. Авылларда бүген каз өмәсе. Өмә җыры һәрбер избада. Сөбханалла, Вәсилә апаегызның казлары бик әйбәт булган, үзләренә язган булсын. Хәзер инде шуны мөселманча иттереп, хәләл иттереп суерга кирәк. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аягын бәйлибез. Башка вакытта казны тотып торган вакытта башын артка куерсың, а то менә бу матур борыннарыңа чукып алырга мөмкин сине. Безнең авылыбызда инде күпләп каз асрый халык. Ул каз үстерү бик күп көч сорый торган әйбер, бик күп аңар инде ризык кирәк, болында йөртергә кирәк аларны, су кирәк. Менә шушылай иттереп кадерләп үстергән казларны инде хәләл ризык булсын өчен дөрес иттереп, хәләл ризык була торган иттереп суя да белергә кирәк. Иң беренче инде казны суйган вакытта аның аякларын бәйлибез. Шуннан соң казны инде кыйблага каратып салабыз. Аяк белән басабыз да ике канатына Бисмиллаһи Аллаһу әкбәр дип инде суябыз. Менә шулай эшләгән вакытта инде Бисмиллаһи Аллаһу әкбәр сүзләрен әйтәбез икән, безнең казларыбыз иншаллаһ хәләл булыр. Шушылай иттереп казларыбызны инде хәләл итеп суеп, үзебезгә хәләл тәгамнәр булырга насыйп булсын. Канаты каурый, каурый, баймак майларга ярый. Каз канаты каурый, каурый, коймак майларга ярый. Чыйнам агачта көмәгәч, бу дөнья нигә ярый? Юлга каз канаты күбрәк сипкән саен авылга яшь киленнәр күбрәк килер диләр. Шулаймы, кызлар? Без шушы матур үзебезнең авылыбызның Кыслабый чишмәсенә төшеп, казларны юарга, чистартырга булдык. Казлар инде безнең эшкәртелгән, чип-чиста һәм дә инде иң мөһиме аның эчендәге кабырга каннарын алу мөһим. Кабырга каннарын алганнан соң, кабырга каннарын алганнан соң инде без аны юарга бирәбез. Һәм дә инде монда безнең җен юллары өзелеп калмаган микән, ашказаннар өчен өзелеп калмаган микән, аны тикшерергә тиеш булабыз. Менә безнең казларыбызның эчләре чиста. Хәзер без аны юарга тапшырабыз. Менә кызлар, хәзер каз мамыгыннан мендәрләрне тутырабыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бу мендәрләр кияүгә баручы кызларга бирәбез инде. Аны тутырганда без үзебезнең иң матур теләкләребезне телибез. Парлы булып яшәсеннәр, саулык, сәламәтлек белән яшәсеннәр дип. Нинди матур теләкләр әйтә алабыз, шуларны телибез. Авыртмасыннар, бәхетле булсыннар, тигез яшәсеннәр. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Шулай иттереп мендәрләрне тыгызлап, әйбәтләп тутырабыз. Мендәрләребезне тутырдык, аларны үзебез чиккән матур тышларга киерттек. Бу мендәрләребез белән хәзер сезне кияүгә бирәбез инде. Әйдәгез әле, кадерле кунакларым. Менә өмәче кызлар, өмәче егетләр, тәмләп самавырдан чәй эчәбез. Каз бәлеше ашыйбыз хәзер. Ярыймы? Әйе. Алдагы озын ял көннәрендә, инде без әйтеп узганыбызча, шактый гына кызыклы